Müсим гимназиясында укучыларның иртәнге бутканы бик яратып ашауларына игътибар иттек. Калын итеп киселгән ипи, сөтле чәй, вафлилары да бик аппетитлы күренә иде. Башлангычларның ашларга теләмичә тәлинкәләрен итеп куйганнарын күрмәдек. Ашап рәхмәт әйтеп киткән укучыларга пешекчеләр дә сөенә. Müslimнең Кояшкай балалар бакчасында да булдык. Төркемдәге кеше тәрбияче кайнар ашны башта тәлинкәләргә бүлеп чыга. Тәрбиячеләрнең әниләрчә кайгыртуы күзгә ташлана. Бакчаның уртанчылар төркемендә дежур малайлар тырышып аш су өстәле янында кайнаша. Тик балалар ялганлаша алмый шул, кәтлитне күбесе тәмсез диде. Әллә тәмле түгел. Кояшкай балалар бакчасында 12 көнлек меню белән ашатыла. Көнгә 4 тапкыр ашатыла. Ризыкларыбыз аксымга, жирга, углеводка һәм витаминнарга бай. Атна сайын ризык продукция китерелә. Müslim урта мәктәбендә күпчелек укучылар икенче ашка өстенлек бирә. Сишәмбе көнне иртәнге ашка манный боткасы иде. Кызлар да, егетләр дә бик тәмләп ашады. Bizim балалар инде единый меню белән ашыйлар. Бездән тикшерелгән, ясалган. Бүген безнең иртәнге завтракка манный боткасы, вафли, сөтле чәй. Обедка инде шүрендер салаты, гороховый пюре һәм макарошка. Безнең столовыйда бик тәмле ашаталар. Ашамлыклары тәмле, кайнар. Без бик канагать. Укучылар көнгә 2 тапкыр кайнар аш белән тәэмин ителгән. Бөтен бала да иртән инде кайнар азык ашап килә алмый идән. Шуңа күрә инде иртәнге кайнар аш бик мөһим баланың сәламәтлеге өчен дә һәм баланың ашамаган баланың инде башы да эшләми, дәрестә дә катнашасы килми. Кайнар аш белән тәэмин итү бик мөһим дип саныйбыз. Санитар нормалар буенча балалар мәктәптә 2 тапкыр тукланырга тиеш. Балалар бакчаларында сабыйлар 4 мәртәбә ашый. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Müslim телевидениесе.